Bizning içki bölünüp yaşay xalq. Yasaklılar, yemişliler, sartlar. Bizning nesil sartlar nesiline kirgen. Bu Bukharadan kelgen sartlarga ne vermegenler? Yer vermegenler. Mening babayımның bir tamçı da bir ayak basıp darılık urunu bulmagan yeri. Yeri bulmaga çoğulanda avuldan içik yaşaysın o zamanlarda. Babayım Yamçina'da 25 yıl işlegen Zanki babay. Zankiyev hanım yazdı. Ondan sonra 10 yılını Mitilov degen fayda hizmet etken, kibitlerini saklagan, karavulçu bulgan. Şol vakitini atini özüne yanına çağırtıp algan Tobolski'den. Hocaylan avulunda yaşagan bulgan onun ailesi. Abiyimiz de şunda bulgan. Hadiçe abiyimiz. Hati ne özün anı masterlik öğretken. Kamet tegüçe, şliyalar tegüçe, dilbegeler neler tege attığa gerek bolgan. Yügenler tik alarga. 6 aprel kөнне Тубыл шәһәрендә танылган язучы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премия лауреаты якташыбыз Якуб Камали улы Занкиевның якты истәлегенә багышланган кичә үтте. Россия Федерациясе мәктәбенең атказанган укытучысы, 1952-55 елларда Тубыл РАНОсы мөдире, күп еллар Төмән өлкәсе мәктәпләрендә математика, физика укытучысы, мәктәп заучы һәм директоры булып эшләгән Иртеш таңнары. Ялкында өтелгән мәхәббәт романнары, Кайчыклык китаплар, 300-гә якын мәкаләләр авторы, Татарстан язучылары берлеге әгъзасы Якуб абый Занкиевка быел 96 яшь тулган булыр иде. Я пришел к своему учителю Якубу Камалевичу Занкиеву, с которым мне довелось проработать 3 года, с 70 по 73 год. Я хочу поклониться светлой памяти Якуба Камалевича и сказать огромное спасибо руководству Центра сибирско-татарской культуры за то, что вы взяли в качестве примера, для молодежи, и не только для молодежи, жизнь и творчество Якуба Камалевича. Это абсолютно правильно. Якуб Камали улы Занкиев киң күңелле, ачык йөзле, намуслы хезмәте белән хөрмәт яулаган якташыбыз иде. Һәр кемнең чыгышы күңелләрдә онытылмаслык хисләр калдырды. Чыгыш ясаучылар Сафиулла Ильясов, Клим Садыков, Сәид Хисматуллин Занкиев укуларын дәвам итәргә кирәклеге турында сөйләделәр. Киләсе елга бергәләп конференция оештыруны, Тубыл шәһәрендә урамга Якуб Занкиев исемен бирүне кайгыртынуда эш планнарына кертделәр. Сәхнәдән язучының якты истәлегенә аның киңәшчесе, таянчысы, илһамчысы Якуб абыйның иҗади тормышында да ирешкән уңышларында үзенең зур өлешен керткән абыйның тормыш иптәше Рәшидә Шарафулловна Занкиевага багышланган җырлар